Қазақстан Республикасы Отрау шәһәрендә гомер итүче Мустафина Хатима Зариф кызының нәсел җепләре Татарстанның Орча районы Әстерхан төбәге Башкортстан Республикасы белән бәйле. Беренче тапкыр аны җирле татар үзәгенә әнисе алып килә. Шуннан башлап ул милли эшкә чума, милләтем дип янып яши. Киләчәк буынны иҗат белән таныштыра. Хатима ханымда кунакта Таңсылу Насыйрова булып кайтты. Мустафина Хатима Зариф кызы 1952 елда Отрау шәһәрендә туа. Биредә мәктәпне тәмамлап, Целиноград икътисад көллиятенә укырга керә, лаеклы елга кадәр икътисадчы булып хезмәт итә. Татар үзәгенә каны тарта аны, башта бирегә балаларын, соңрак оныкларын да йөртә. Бүген ул татулык татар һәм башкорт этномәдәният берләшмәсенә йөргән балаларны җырларга өйрәтә, моң белән таныштыра. Зур гаиләдә үскәч, иштә идек, әни-әтиләрне алар җыйналалар иде. Һәммәсе гармун тотып килә иде, җырлашалар иде. Без әлегә хәтлек шул менә истә калган җырлар әни-әтидән, әби-бабайдан, дәвәнидән, дәвәтидән калганнарны шул исебездә калды. И шуны без алып килдек үзәккә. Мансур абый белән Хатима апа Мустафиннар үрнәк алырлык гаилә, гомер буе бер-беребезне яратып яшәдек диләр. Быел аларның уртак тормыш алып баруына 45 ел булды. Яхшы хатын. Гаилә татулыгы сире сабырлыкта дип уйлыйм. Бер-без сөйләгәндә, бер-без индәни калабыз. Хатима Зариф кызы гаиләсендә 4 кыз, 4-се дә оста хуҗабикә. Мөгаен алар пешерә белмәгән татар ризыгы юктыр. Тормыш бит ул бер караса, елмаеп кергән кебек. Аш суны хәстәрләп алгач, йомры пәрәмечләрдән авыз итәр вакыт. Апайым безгә серләш булды. Пешергә өйрәтте кичкенәдән. Хәзер дә серләшеп ятабыз. Безнең бабайлар, дуслар булдылар. Они без әтибез дуслар булдылар. Без тоже дуслар. Хатима апай, Мансур абый безгә үрнәк булдылар. Мустафинар гаиләсендә татулык хөкем сөрә. Бер-берсен тоеп, хөрмәтләп яшиләр алар. Татар җанлы булулары икеләтә куандыра. Таңсылу Насыйрова, татарлар, Отрау шәһәре, Казакстан.